Железный көрсетіп имай қыз жерді. Düşey hep bizden yasalma. Кім біле. Хайырлы күн. Бүгін ЕС-94 бөлменің яңа чыгарылышы һәм біз бүгін Кусинов, Хәзрәтов, Гульзизин, Хизбулла һәм кыскасы Хәсән Туфан турында сөйләшәчәкбез. Биредә язучылар, шагыйрьләр Ләбиб Лерон, Ркаил Зайдулла, Газинур Мурат һәм мин Баязит. Ағыла да бұлыт, ағыла, Урал аша, Қазан яғына, тәрізәне чиртер де аңғыр, нәрсейтер туғандарыма, ағыла да бұлыт, ағыла. Хәсән Туфан белән беренче тапкыр күрешүме, аралашуы ничегрәк булды сезнең? Хәсән Туфан белән беренче танышу әлбәттә минем исемдә, ләкин бит шагыйрьләр белән башта әле теге менә җисмен күрешкәнче, аларны теге читтән торып белә башлыйсың. Менә шул 10 яшьләрдә булгандыр инде миңа безнең укытучы минем рус теле әдәбияты укыта иде, Казан университетында укыган үзе заманында Вазыйх Галиев, Вазыйх Нимәҗан улы, ул инде әтинең туганы да иде, бик шәп әдәбият укучысы, гомумән безгә татар әдәбиятына да, дөнья әдәбиятына да мәхәббәт уяткан кеше. Шул әйтте, татарның бүген иң шәп шагыйре Хәсән Туфан. Ул бик күп авырлыклар күргән. 16 ел тоткынлыкта була, Сталин тоткынлыгында. Мин соңыннан белдем, ул 10 ел төрмәдә утыра, 6 елын ниде, сөргендә. Сибир якларында бугайтын, Урал. Сибирдә. Бу миндә кызыксыну уятты. Чөнки менә нәрсә генә әйтмә, шагыйрьнең биографиясе булырга тиеш. Бу биография әлбәттә беркемгә дә андый биография насыйп булмасын инде ул. Ләкин барыбер ул шагыйрьнең иҗатын аңларга булыша. Чөнки кеше үзен яза бит инде ул. Хәсән Туфанның да менә тоткынлыкта язган шигырьләре, алар гомумән дөнья әдәбиятында да югалып кала торган әсәрләр түгел. Шунда мин менә бер ничә яшь булды икән, миңа 15 яшьләрдер инде, мин аңа хат язып җибәрдем, һәм шигырьләремне җибәрдем. Йөрәксенеп. Ничәнче ел бу? Бу 27-нче ел булырга тиеш. Уже 77. 27 яисә 76 инде. Шуннан җавап килмәде, нишләптер ул анасын мин белдем, менә аның Мусаҗәли белән, Мусаҗәлинең хатлары чыкты, Мусаҗәлинең томнарында Хәсән Туфанга. Нишләп хат язмыйсың? Ну ялкау инде син хат язырга дип, аны битәрли Мусаҗәли. Димәк ул миңа да инде ул хатны соңыннан тапты Рифа Рахман аның архивында. Ул хат хәзер миндә, анда яшел кара белән ниләр тамгалар төшерелгән инде, менә минем шигырьләргә дә. Аннан соң минем дәфтәрдә саклана Хәсән Туфанның яшел кара белән төзәтүләре анда бар. Аның яшел ручка белән язуы бөтенләй легендарай бер түгелме инде? Ул яшел кара белән яза иде. Беренче танышу мин аны Камал исемендәге театрда килгән идем мин. Без бер менә күрше егете, күрше малай дип әйтик инде, минем сыйныфташ Фәрит Галиев белән. Аннан соң анда Галискар Камалның юбилей кичәсе үтә иде. Менә шуннан елны билгеләп була. Һәм безнең битен чакыру билетлары юк. Сиват Аким килә, Сиват Аким миңа биреп калдырды чакыру билетын. Аны таныйлар, булай да керәләр, ул инде ни? Мөршид апа әйтә бит аның ни? Хатны Мөршид апа белән алар кирип киттеләр, аннан соң бездә Фәрит белән Сиват Акимның чакыру билетын күтәреп шунда кирдик һәм тәнәфис вакытында Фәннур Сафин, мәрхүм, кемне сөйләсәңдер, мәрхүмнәр инде хәзер. Мине Хәсән Туфан белән таныштырды. Менә Чувашиядән ул дип. Шуннан соң ул Хәсән Туфан бүтән очрашуларда "О, Чувашстан" дип мине каршылайды һәм озатып җибәргәндә "Сау бул, Чувашстан" дип. Чувашстан символы. Ул вакытта да минем награк табылгандыр теге мишәр акценты, татар мишәр акценты. Сырларны кичте, исән калды, ана телебез булган бу алмаз. Чабаталы чапта юалмады, Татарстанны чапта юалмаз. Хәсән Туфан менә ул вакытта ул 80-гә җитеп бара.
Ул аның акценты минекинен бик күп тапкырга кишилерге Ныгырак Аксубай. Алар бит çok чы белән сөйләшә торган мишәрләр. Аларның акценты бик юалма. Я мин чы белән сөйләшә торган мишәр татары булгач, безнең акцент ул юала, без Казан татар телендә тизрәк сөйләшә башлыйбыз. Мин әлдә чы хәрфен рәтләп әйтәлмим, мин сөйләшкәндә ул барыбер сизелә. Син не бит инде чын мишәр татар дип әйтеп, син Казанда туган. Рәхмәт. Монда идентичностьне аларга булаглар гына монда. Сөйләгәндә минем дә искә төште әле кыш исендә иде. Хәсән Туфан белән беренче мәртәбә якыннан ничек күрешкән. Мине инде Вәдиф Гаташ бик яшьли үзе белән ятып йөри башлады. Без аның белән беренче курста ук якынайып китте минем белән. Син беренче курста вакытта. Мин беренче курста әлбәттә. Чөнки Вәдиф Гаташ турында мин мәкалә язган идем. Шул мәкалә чыкты Казанларда. Без шул якынайып киттек. Шундан соң мине даими рәвештә Акыш күленә ятып бара башлады. Ул вакытта Акыш күле сез беләсез инде. Бик яхшы. Анда кемнәр яшәгәнен беләсез. Менә минем күз алдымда ул хәзердә. Нәрсә сөйләгәннәрен бик хәтерләп бетермим. Хәсән Туфан утыра, Сибгат Хәким утыра. Анда бер ауган имән агач бар иде. Җиргә уп яткан. Шул агачка утырып, әйме. Сибгат Хәким, Мөдәрис Әгъләм, Мансур Вәлиев бар иде анда. Гомәр Бәширов шунда утырып сөйләштеләр. Мин әлбәттә сүзгә кысылмыйм. Мин читтән тыңлап торучы гына. Әйе. Ну, булай Вәлиев абый таныштырды инде, менә шушындай җегет, булай өметле күренә фәлән дигән дип. Менә иң беренче очрашу шушы булган минем булай исмән. Танышу. Әйе. Акыш күле бу инде соңрак мин шулай студент вакытта Вәдиф Гаташ чакырды безне. Аның теге кыймасында, шул бакча кыйма белән әйләндерелгән булган инде ул демәк. Ишеге салынган иде. Анда синде юкмы? Бар, миндә бар. Димәк, Лейс та бар иде анда. Лейс аны бик тагын кирип китте инде яуышлыкка. Ләбиб та бар алса. Ишеге түгел, кыймада түгел, ишеге ул. Ишеге аны Лейс бик тиз Мин хәл иттем аны астын кистем. Астарына кисте. Аны бүтәтрәк керек. Сезнең дә танышуыгыз шул вакытта Асы битәнең Гаташ, әйбини. Гаташта, ләкин менә шул вакытны ул Хәсән Туфан исән бит, без беренче курс кына, без Гаунҗидеш. Менә шунда шулай бакчасына Гаташ алып кергән иде. Сез бәлки ичек кисеп калгансыздыр. Мин үзем генә анда хәтерлим. Ул беседкада утыра иде. Аның беседкасы үзе ясаган беседка инде ул теге җиңелчәрәк кенә стел, түбәсе такта белән генә инде шунда иштеп генә ителгән. 4 таякка куелган инде. Һәм ике якта ике урында инде шулай ук теге түмгәккә таяк такта гына җәелгән. Менә шунда Хәсән Туфан бик үзенчәлекле сәер кеше иде. Ул ниндидер менә бакчасында гладиолусларында нинди затлы чәчәкләр үстерми, менә кыр урманнан алып кайтып, аның теге үзе исемнәрен кушкан Торна күз анда ниндидер тагын кыйгач каш дигән кебек менә кыр чәчәкләре, урман чәчәкләре үстерә иде ул махсус. Менә шуларга карап нәрсәдер бик сыкланып сөйләгәнен хәтерлим мин. Анда ниндидер бер әдәбият турында сүз булмады, дөнья хәлләре турында да. Менә үз дөньясында яши сыман ул вакытта минем күз алдында калган. Үзенең дөньясы һәм кем беләндер сөйләшсә дә ул шул дөньядан чыгып китми иде. Ләбиб абый, сезнең беренче тапкыр танышуыгыз ничегрәк? Генә сөйләрем дигән, икесендә сөйлим бага инде. Шулай килеп чыга, ул эзлеклелек буенча аны ничек дип әйтим инде. Без бит инде университетка килдек 79 ел, 1979 ел. Хәсән Туфанның инде 80-га җитеп килгән вакыты, 79 яшь түгел, декабрь аенда дигән кебек инде. Һәм авырган вакытлары. Менә шул бер көнне ул булып чыкты инде 9 декабрь көнне 79 елның. Аркейл әйтә, Хәсән Туфан, Хәсән абый бик каты авыр икән. Хәсән ага димин. Хәсән ага дигән инде Хәсән ага авыр икән. Нидәтә Шейх Базар янындагы обком хастаханасы дип әйтәләр инде, өлкә комитет хастаханасында. Шунда барып килик әле диде инде. Без шул аның кул астына туры килгән шул
Зөфәр Мөхәммәтшин бүген безнең танылган галим һәм мин менә шул ишәү киттек анда. Анда килгәч безне кертмәделәр әлбәттә. Без инде Әркәйл белгән кеше буларак кирип китте үзе генә. Бер генә кеше кертергә ярый дигәч, Әркәйл менеп китте. Инде Әркәйл күпмедер вакыттан соң төште, күрештем, ниттем, сезгә сәлам әйтте, төшәлми дип кенә әйтеп өлгермәде. Шул вакытта мин шулай көндәлеккә язып куйганмын. Артыннан төшеп килә, Хәсән Туфан төшеп килә. Әркәйл үзе күрми әле, шулай дип әйтеп кенә өлгергән. Анда Хәсән абый төшеп безне күрергә, егетләрне күрергә дип төшкән булган. Мин ул әйткән булган Әркәйл. Минем белән егетләр дә килде әле дип, сезнең хәлне белергә дип. Менә шунда төшеп biz аның белән әле ул безнең хәлне белешеп торды. Шул аста инде. Мин аны сүрәтләгәнмен инде. Аппак чәчле, таяк белән төшүләрен сүрәтләгәнмен инде. Һәм бер сүз әйтте ул безгә кайтып китәр алдыннан. Кайтыр юлны беләсезме соң диде. Менә мин шуннан мәгънә күреп аны яздым. Бу үткәннәрегезне беләсезме дигән менә әйтергә теләгән кебек тоелды дип минде. Кайтыр юлны беләсезме? Югыйсә бит инде кайтыр юлны ничек беләсез? Яңа авылдан килгән. Шундыйрак беләбез дип. Менә ул беренче минем инде якыннан күрү. Аңырчы бәлки ноябрьләрдә, октябрьләрдә бәлки без теге язучыларга еш аралашабыз бит. Секцияләрдә, язучыларның иҗат секцияләрендә, шагыйрьләр секцияләрендә дә булабыз. Анда да бәлки без теге якын килеп күрешәлмәгәнбездер инде, чөнки әле без ул хәтле Әркәйл бәлки күрешеп төшеп торгандыр. Ләкин мин анда күргәнмендер, ул минем исемдә калмаган. Менә исемдә калган беренчесе шушы булды. Аннан соң менә икенчесе. Ансы шулай бер елда үтмәде, менә ансаның безнең ишебезгә дә кагыла шулай ук. Ул менә миннән язып та куйган шулай ук. Ул 80-нче елның 1980 елның 18 октябры булган. Шулай Әркәйл бер ел булып чыга инде, бер ел. Дәрестән соң барып килик әле фатирына без аның Хәсән аганың ди. Ул бик әйбәт әйбер булган, соңыннан бит аңладык без аның сынапта ул бит инде. Вафатына инде ул бик күп калмаган булган, 7-8 айлар гына, 8 айлар шамасы калган булган аның вафатына, июньдә үлде 81-ның. Шуңа инде без Әркәйл Газинур менә без китеп бардык. Мин аны инде сезгә хәтерегезгә төшерүчегенә кайберләргә әйтеп алырмын мин аны, менә монда ул минем көндәлеккә язып та куелган булган. Аны ни хәтта менә шул вакытта язып куйган, менә ничек әйбәт. Хәзер искә төшерергә дә 50-нче фатирда торган ул менә Вишневский урамында ул вакытта 49-нчы ай йорты дип аталган ул менә шушындый йорт бар. Аңа заманында истәлек тактасы да теге башына шулай башлышына куйган иде хәтерлә. Ул такта. Юкка чыкты аның, әмма бик зур фотосы бар аның безнең. Бик әйбәт фото бар анда, Сибгат абыйлар да бар анда, өлкәннәр. Шул ташны ашу истәлек тактасы куйганнан соң. Менә безнең анда Кыңгырау төймәсенә баскач 57-нче фатир булган аның номеры инде 7-нче фатирда торганнар. Безне Мөнҗи апа ачып киткән анда. Һәм инде ул без кергәндә дигән менә без кергәндә Хәсән ага түр бүлмәдә кичкенә блокнотлар караштырып утыра иде. Безне күрүгә җылмаеп ибәрде, күрештек. Хәсән ага, "Утырышыгыз егетләр" дип безгә урын тәкъдим итте дә, шул чәчләрен уң кулы белән артка таба сыпыра төшереп, уң кулы белән әйтеп куйган, язып куйганмын. "Шигырьләрегезне дә алып килгәнсездер инде шәт" диде. "Әйдәгез, Мөнҗи апагыз чәй өлгерткән арада шуларны тыңлыйк әле." Арада өлкәнебез дигән инде Газинур булганлыктан, ул 5нче курс студенты Газинур. Шигырь укуна тапшырабыз дибез. Дустыбыз шундук дәртләнеп йорт казлары дигән шигырен укый башлады дигәнмен. Хәтта шигырьләреннән. Әйдәдән инде шигырь булды икән. Кыр казлары оча, кай илләргә икән юллары, болыт күлгә кунаргамы теләп, күтәрелгән алар югары. Әҗир эшләп, тау ягына табан, йорт казлары бара тезелеп дип, мин шулай үзегез кенә диләр, истә калганча язганмын инде. Хәтәрсин. Хәсән ага бирелеп тыңлый ди, Газинур исә укуын дәвам итә дигәнмен. Кыйгак, кыр казлары уша, кай илләргә икән юллары, бездән ширканыпмы, әллә шулай күтәрелгән алар югары. Газинур шигырен тәмамлауга Хәсән ага әйбәт шигырь диде. Соңгы 2 елны аеруча ошады, тик ширканып сүзе монда урынлы түгел кебек. Аннара йорт казлары да бар бит әле, бәлки сискәнеп дигәндер дигән. Һәм шулай булды ул фашыкта. Сискәнеп Бу чыкмаган шигырь иде бу. Юк инде улар чыккан шуннан да бик теге нәрсәдер күңелгә авырак сискәнеп әйбәт. Сискәнеп, ширканы булды. Ул сискәнеп. Ул күрсәткән булган. Әлбәттә. Аннан соң менә Газинур ди аксакалның сүзләре белән килешкәнен белдереп, башын кагып алды да Шинга шук шигырен укырга кереште. Бу җирләрнең алтын белән исәпләнгән бәясе дала буйлап икәү бара, атсыз, уксыз, җәясез менә укыш. Менә кызык, Хәсән Туфан
биктеге Хасан Туфанга шегенне алай биктеге дитеп этешәлеп укымадым инде бик авыз Монда шунысы да бар Газинур Гафойт. Газинур Беректе суын шартларында ул вакытта бит татар халкының ниндер язмышы, авыр язмышы, телнең аяныш хәле турында турыдан-туры язып булмайды. Газинур ул менә шушы индислар, Шингашу, Ирландия революционерлары турында язды ул теге. Татарны уйлап, Хасан Туфанның бик тисизе булган Шингашу нәрсә турында сүз барган. Ленин кебек инде бу Чингачгучу дибез, Илдарны күз алдыма китерәбез инде шарагы. Безнең заманда тел яшәү бит инде. Анда изоп теле генә дидәйде, модадайды. Без инде җинләнеп бишкән Шингачук белән. Ул кино бит инде Хинд киносы белән Индия кино безнең иң Кем уйнайды теге Югославия актеры? Гойко Митич. Менә фамилия да иске. Һәммә бит инде мәхәббәт белән төшерелгән. Алар ягъни без бит инде алар яклы киноны сатып алган илдә алар яклы әйтик Шингачуклар, акциолалар, алар үзләренең илләрен саклаучылар, колонизаторлардан, хәзергечә әйтсәк, агрессорлардан әймәт. Шуңа күрә менә шул стойшак, инде шул изоп теле белән нәрсә әйтергә теләгәнмен. Изоп теле дип аны битен чаңлый инде кызыгы шунда. Нәрсә турында сүз бар? Әгәр дә рөхсәт булса, сездән Хасан Туфанның үзе алдында укыган шушы шигырьне, озын түгел ул. Озын түгел, сезнең алдында укырга һәм хәзер дә актуаль. Җавап итәм. Бу җирләрнең алтын белән исәпләнгән бәясе дала буйлап килә берәү. Отсыз, уксыз, җәясез. Кылганнар кыштырдавы да сагайтып куя аны. Ерак түгел ишетелә бүреләр улаганы. Яргаланган иреннәре дыгап шылтысыман. Шу әнә бер көт калыкты кыялар арасыннан. Шул каракыш урлады иш, руның соңгы кызын бер үзе калды. Алда юллар маяксыз озын. Тарих күмелгән зират бу. Изге җир юк бәясе. Дала буйлап килә берәү. Отсыз, уксыз, җәясез. Монда инде халыкларның хәл-халәте шактый әйтелгән кебек тоелайды миңа ул. Аңласагыз аңладыгыз дисең. Дәвам итәбез. Яргаланган иреннәре дыгап шылдысыман дип менә ул юлларыңа да язып куйган булган менә мин синең. Шуннан соң 3нчеме, әллә 4нчеме шигырен тәмам иткәндә ди Газинурның баңгаена тир бәреп чыккан иде. Тир бәреп чыккан иде язып куйган менә игътибар иткәнмен булган инде. Шуннан соң ди Аркаил тотында шигырь укырга ди, ул көтүче дигән шигырьне укыды, беренче ди көтүче дигән. Аннан соң шагыйрьләрнең каберләрен эзлимгә күчте дигәнмен. Кичерегез борчып йөрсәм әгәр, шагыйрьләрнең каберләрен эзлим. Мин тукталдым әле бу зиратка. Нәни генә ушактыргыздым мин дип башлана булган шушында. Хәсән ага Аркаилның укуын сакланып тыңлап утыра дигәнмен. Күренеп тора, яшь каләмдәшенең шигырьләре ошый идеңә. Аркаил исә шигырьне кавышкәсенә куйганмын. Җиренә җиткереп дигәнмен инде. Көчле тавыш белән укуын дәвам итә. Шагыйрьләрнең каберләрен эзлим. Кол галиләр кайда ятамында. Рунасы килә каберенә, кай тирәдә икән Мөхәммәд яр дип үзекләрен китергәнмен инде. Исемдә калганча инде. Шигырь тулысынча исем хәтердә калдыра алмамын инде. Уйланасы уйлар бик күп әле киләчәккә карап зират аша дип тәмамланган икәнен тәркәп куйганмын. Нигә кайткан булып чыга инде? Нәнә онытмагыз. Үткәннәргә. Кайта беләсезме? Менә үткәннәргә кайткан булып чыга инде. Үткәннәрдә киләчәккә карап Шунда хәзер үземә кагылган. Шигырь уку чираты ниһаять миңа килеп җитте. Булып чыга инде. Бил кайышына кыстырылган блокнотын ничәптер мен кайышка кыстырганмын аны. Алып килгәнбез инде әзердән килгән инде бу. Килсәдә дә түгел. Бар кыюлыгымны җыеп Тукайны сагынганда дигән шигырь укыганмын монда. Ул анда шундый сүзләр булган менә юллар. Казанымның бүген аяк ура баскан көне. Ул шундый тиге Маяковский шарак, Токташ шарак тизелеп төшкән ниләр юк берәр. Баскычлы. Күрәнә тан gibi болытлар дип җибәргән менә. Шаңлап куйды шул шак көннең зынҗырлары дип тә әле ниндидер ишарәләр дә ясаганмы үзенчә. Син модернист булган. Гадәти булмаган шигъри алым белән язылган бу әсәргә дигәнмен Хәсән аганың бәясе мондай булды. Әйбәт.
Tukayını Kazan bilen şulay beylep kösete bilüğü eybet dip koygan indi. Sağından sileşken vakitte Gaziler bu şiirini ışatuğunu aytdı. Erkaylı ise şiir çilişi katlavlı Feyzil bin Şarak dedi. Şundan soň mene bu kişini kaldırabız indi. Men anda tagyn bir iki şiir okamyn, lekin mene işisi de mene bu men işisi de tagyn iki şiir okamyn. Dünya şulay yaratdy digen hem yalamasyn kızı digen bir şiir okamyn. Lekin o şiirler bütünside men ana şektir ýogaltdym ýoganasan. Özüm jatyp taşlagam. Men aşamagan köresin. Bu näse digense mene biz şairler Gazetde şairler diye bir kitap çıkargaç biz görüyoruz hatalarımızı. Kitap çıkarıyor. Mene bu Hasan Tufan'ın yanına geliyor. O şiir oku kitap çıkarıyor gibi bulgan mena kalsa özümne. Kitap çıkarıyor. Mene hatanını görürge özümne. Mena kitap çıkarmam. Lakin anın atınlagaç bu şiirini men onu anlagam. Men ana bir ıslavi eyberler, yumşak eyberler okuganım. Hem men alan özüme özüm Yok, yumşak mı yok mu ikeni hazır aytıp bulmayın şiirler yok olbaş. Lakin bir ne desim ki Hasan Tufan bir telepşen idi o. Bu mene hatta kırız derecesinde. O hatta ayavsız. Ayavsız derecesinde. O bizim mene eybet dip aytken iken menimçe demek bizning şiirlerin aşagan seniki de şulay yok. Çünkü ul turdan tur aytaydı. Bir de yumşartmaydımı? Yok. Jivme enim detegen bir. Mene men hatırlayayım şulay yok şiiriyet seksisi bulgan indi ol. Seksi dep aytýar idi, Kırgızstana diýip bizim. Merhum Sibir tatary Bulat Süleymanov'un şiirlerini tikşirebiz diýmen biz yeşiller elinde bir sözge koşulup da gidermiyiz. Da maktadılar indi, geografi diýip Sibirden mitinde men Vagay rayonu. Anan soň Kysyklar diýen şiiri bar idi, onda halyk kildi. Kysık ol Erbit Şiklewge, Erbit Keder Şiklewge. Hasan Tuvan ma kelmedi, o elbette Sibir tatar Sibirde gergen kişi biter ol niye revolsiya kadar yok. Onda. Lekin o şiirler zayıf. Men karşı Bulat Seyman'ın yazıçlar sesleri yazıçlar sözüne kabul etüge diýip. Lekin ilken bir kaburuylu aksakal bolsa da yeşrekler indi Bulat Seyman'ı niye sözde təqdim etdiler köpçilikte hoş bilen. Mene oşulay turdan tur ayta turgan niye bar idi? Anason mene biz şu wagtda bolmadymy eken. Men anda bir işler bolganym bar. Salişepe'de de oldular o günü. İkisini oldular. Mene o Salişepe oňarak fikir deydi ahyrsı. Ol mene şu uçraşkan wagtda da tilge aldı. Mene zayıf yazıçlar bar. Alaryny kütlereler ýasanlar işte. Ol mene ana turunda issekler bar Najar Necmi'nin issekleri Hasan Tuvan turunda. Ol da şu ýagana anyň itibar ete. Mene eger de ana şiirler uşamayken ol şagirini yakın jibermeydi. Elbette ol mene anın tağın bir sıfatı var. Hasan Tufan bitinde ol mene şu baskışlap yazgan yaşaganda anın şiirleri gomen ol vakit için bitinde novatorluk. Formularyny bozup indi. Lekin ol sыңından olardan mene boş tartıp hem gomen irikli şiir yazan kişini yaratmaydı. İrikli şiir yazını yaratmayı mene tradisyon buladı işte ki asırlar döneminde kelgen anın ülçevi, vezini, kafiyesi. Şuna göre o senin indeteki baskışlap bolsa da o tradisyon bulgamay mene senin okuwuňa karaganda. Şuna göre o sana alay birini kırın söz etmegen. Ol bizni tigi gençler o kız niden tügül tigi hateribizin saklawdan tügül. Ana şundan da köpmedir külemde şulay diýip ışanasy kile. Ala ni bizning yazgan şu opuslar diýip etimi tejribeler ana şagan bolgan. Hazırki şiiriyet turunda näse diýip aýtar idi ol? Tigi bu ulap karasan hazır bir formany bozuw gadati birde. Yok, gerekli şiirler ne bitinde yazdılar. Mene şu Feyzulinler, Harislar, Rüstem Galemler, Robert Akmajan. Lekin olar birazdan Gümür ortasına gitkeş, yangadan tradisyon şiirge qaytyp düşdiler. Hasan Tufan'ın gözü kebek. Ol tege irekli şiirlerini bizde yaşaganda Gazanur yazdık bitinde. Senin köbrekleri benim ezrek. Lebi bir olay bir maqbadı var birli burlar bilen. Şuna göre hazır bir tip bizning mene magistral yol diýer yaratayın Şurabi Feyzulin. Tip ni paýyzy bizim mene big talantly ýeşlere bize tradisiyon üstüpde yazılar. Andy tege irekli Ana bizesini ýolçy bulmada bagyndy.
Yok бар анда менә Яшьләр. хәзерге яшь кызлар аларның бит әйтеп булмый инди формада язалар аларында бит традицион дип әйтеп булмый инде. Анда Хатип абый да теге аңламыйм дип әйткән иде түгелме ул? Без аны икәү караган, икәү тыңладык ниде Тукай клубында яшьләрнең, яшь шагыйрәләрнең кичәсе булды инде, бер-ике җегет тә бар иде. Аларны аңлап булмый, алар белмим, ул бит инде шигырь аңлашылырга тиеш. Кайбер ни метафораларны күбрәк Метафора дип аталган. Метафора. Бездә шул вакытта Хәсән Туфанга шулай тыелганбыз бит инде. Менә ул нәрсә ди, мин сорап бирәм үзем. Син әле укып бетермәдеңме? Әйдәп күреп кызык бит ул. Шуның белән барабыз. Сез комментарий биреп Бу барасыз. документ бит бу. Яне истәлек дәфтәренә игътибар юнәлтәм дигән көндәлеккә китерәм икән. Сүз әдәбият тирәсенә күчте. Мин ялып дигәндәй шагыйрьгә беренче соравымны бирдем ди. Хәсән ага, ничек уйлыйсыз? Иркаил белән Гази Нурның шигырьләре бер-берсеннән кой ягы белән аерыла дигәнмен инде мин. Бер кат сорап Бу бирдем. көндән соңрак язмадыңмы син? Юк. Шуннан Туфан ага игътибар белән тыңлап торды. Аларның шигырьләре үзләре үк әйтеп тора инде диде. Дип менә шулай дип куйганмын. Шуннан соң хәзер бер ни баранда факт кызыклы бер деталь Гази Нур белән исенә төште. Шуннан без бүленеп торабыз. Мәнҗи апа чәй чыгара, лимоннар кисеп куя тегендә. Шул лимоннар чәй эчкән вакытта biz сөйләшеп утырабыз инде, ләкин анда бер әйбер деталь булды. Анда өстәл өстендә әстергән чикләве торады. Шушы әстергән чикләвләрен безгә әйтә инде ул. Сездә авыз итегез диде ул, егетләр авыз итегез дигән менә әйткән инде һәм шушыны чикләү biz баш тарттык чикләвектән чәй эчендә. Менә чикләвекне менә игътибар иткән. Гази Нур да әйтте. Без шуны батасын уйлап. Ул аны шунда безгә күрсәтте мастер-класс. Менә монда әйтеп ике барым күтәрә чикләү дастарханы менә куя һәм менә әйтеп шарт итеп суга чикләү батыла. Бу 80 яшьтә. Икегә аерыла, икегә. Икегә аерыла. Менә ул шулай уларның күрәсен тегендә шулай йөрәген бармак катыга әйләнгән инде теге шулай дип куя шарт бата. Булмагандыр инде сәргәндә төрмәдә. Андай бер булмаган инде ачып дитеп торган. Шуңа күрә аның Аның анасын тагын бер деталь син яздың микән? Аның мондый чынаяклардан түгел, менә бәләкәй генә нидән ишәйде ул. Чынаяктан, менә бәләкәй генә. Тик Урта Азия күбрәк миндә иле. Тик Кахваныкын. Бу Кахваныкын инде ато. Кичкенә генә менә ни, аның махсус ул әз яхшы торган менә шул чиктәүк, менә җиткән инде ул кичкенә ни булгандыр аның теориясына. Һәм шей бәләкәй иде. Чынаякта. Сәнтан турында минем поэма бар. Мин ул нине кирттем бит, проза белән менә бу чикләвекне булай торып атуын. Шунда язып куйганмын. Кан басымыннан диде ул. Бик файдалы диде әсәрен шулай әйтәм. Шагыйрьләрнең кан басымы югары була. Хәтерлешимдә. Менә мин аның теге безнең шигырьләрнең һәм миңа да бик каты бәрелмәвенең сәбәбен дип уйлыйм инде мин аның. Мин аны әйткәнмен анда, бәлки ошамагандыр да ул шигырь дип язганмын мин анда. Аның безнең итүе biz andan soң бит инде үзләрен хәтерләткәндер дип уйлыйм. Чөнки Такташ, Гадил Кутуй, Хәсән абый үзе ишесе бергә дуслар ниләр булып аралашып яшәгәннәр бит инде. Һәм Иркаил шул турыда башлый да менә монда сорау бирә. Кыз Такташ турында ничек сөйләр иде теге, хәтерлисезме дип, ничек хәтерлисез дигәч, менә шунда ул Хәсән ага сөйли башлый менә монда. Мин язып куйганмын инде анда. Ул бит инде әйтә ул мин кызыктым ди Хәсән юк шырашыга теләдем ди Такташ белән ди. Аңа мөмкинлек булды Лысылда була ул Лысылда. 24 елда гына Казанга килә ул. Аңа син Такташ шаулый минем ди бөтен теләгем ди Такташны күреп аның белән якынларны Кутуй таныштыра бугай түгелме? Белмим, менә шул 24 елда менә җәйендә таныштым ди. Килә ул җәйендә 24тә Хәсән Туфан. Менә шунда мин уртасында таныштым дигән инде ул. Без беренче көнне дуслашып киттек дигән ул. Менә шунда әйтә ул Казанда Болгар номерында торганда бер ара миңа Гадил Кутуй белән бер бүлмәдә яшәргә туры килде дип сөйләгән ул. Бер мәле Гадил Такташ белән икебезгә әйтте ди. Әйдәгез ишебездә бер үк вакытта өйләнәбез дип. Гадил Кутуй ул бик теге мәхәббәтле ни чибәр кеше булган инде. Хәсән Туфанның үзен күргәнчә бит әле башта шигырьләре белән танышасың инде әлбәттә. Теге шигырь белән инде ныклап җинләнә башлагач, Хәсән Туфанның инде ишетеп беләм, анда зушагы. Ләкин китаплар юк. Китаплар юк. Ничектер шул Күкмарага баргачмы, Күкмара кибетендә үзебезнең район үзәгендә килеп яшел тышлы Хәсән Туфанның 2 томлык китабын алдым мин. Әйме. Һәм шундагы шигырьләргә ияреп яза башладым. Анда аның бик гаҗәеп матур формада язайды. Беләсез, беренче Стафаның беренче һәм 5нче юлы шулка моңлы, ул шулка да теге
Hasan Tufan'ın üst tavuşu kelip turan kebek o şehirlerden. Emme. Bu yesinde var idi o. Андай forma. Bu şehirlere şulqa oşap buldum ben. Mene şu forma yana bitinde. Yana benim için ben. Beşime tep koyam bu formаны. Acayip derecede kızıklı forma bu. Hem ben tutundum kalıplara şu baytak kalıpladım yani. Baytak yazdım. Şunu iyi. Lakin kelip almadım. Taşladım yani. Ol birinci sırafa hem ikinci sırafa ikinci yıl bilmem başladı birinci sırafanın. Mene. He, bunda Mene. Mene bit Allah'a şükür mene zamanda neşriyat taşlarında Hasan Tufan'ın kitabını da işte redaktör olarak. Redaktör değil. Tüzüşü. Hasan Tufan'a bu kitap bu bit. Sandığa soyvetağın ni bula soyramasa onsuz da mıngsulasa bu soңғы tаңы аның sandığa soyvetağın ni bula soyramasa яңғата әрәмәне яп sana тәрәзәне үзәкне зәл аса ни була soyramasa onsuz da мыңсу аңа bir оның жүйла аңы яңадан қойтатағы sandığa тоқтасана бұлай да мыңсу аңа bu соңғы таңы аның нұрлана бәйрәм кебек көре алмас буға егет әнкәсен туған яғын bu соңғы таңы аның Sandığa soyvetağın kil әне элекке көк йокысыз күземне өк оралап килеп жаным Sandığa soyvetağın. Менә бу шигырь инде без аны ул вакытта аңламыйбыз бит инде, белмибез. Дөресен әйткәндә без Хасан Туфанны бит шактый соңлап белдек. Тәрҗемә хәлләрен утырганын беләйдек инде. Бу бит Хасан Туфанга үлем карары чыгарылганнан соң язылган шигырь инде бу. Менә шул шигырь бу. Әйби. Ул бит үлем карары чыгарылган. 40 көнме бер ай тирәсе ул үлемгә хөкем ителгәннәр камерасында ята. Үлем кетеп, менә хәзер алып чыгып китеп атырган микән. Тоже кызык әйбер бит инде. Менә Достоевскийдин как раз таки тоже шундый ситуацияга эләгә бит инде ул. Һәм шуннан соң аның теге шундый теге кара периоды башлана инде җатында барыбер теген инде төрнең. Моның якты. Моның барып якты. Якты. Но үлем камерасында Муса Җәлил январьдан августка кадәр үлемгә хөкем ителгән смертниклар камерасында яталар бит Җәлил һәм башкалар. Безнең татар поэзиясендә андай теге шаккатырлык хәлләр биографиялар күп инде ул. Менә аннан соң тагын бер әйберне әйтәсем килә. Хәсән Туфан белән очрашучылар, аны күпмедер белгән кешеләр, аның менә истәкләр язганда аның менә самими наивлыгына игътибар. Наив шагыйрь итебрәк сурәтләгән истәкләр шактый. Ләкин мин уның белән килешмәс идем. Ул наив булып тыйыла иде әлбәттә. Минемчә ул аңа бер битлек кенә булгандар. Ул дөньяның чөнки аннан соң бит инде ул менә теге мә партия мине дип язган ниләр теге аны теге килеп тәсилләр иде. Мә партия мине дигәндә партияны алып киткән дигән стермәгә Себергә. Яисә аның теге партиясыз большевик мин фәлән дигән анда теге аннан соң дөнья хәлләренә теге Fidel Castro'larında kimlerge bağışlap yazgan teki kızıl şiirleri de var aның ni Jil eylene barba inkvizitör komünizm yağında eylene degen dilada var. Uygurlarını boğa Moğollar deyip yazar. Ул вакытны Moğollar белән бит инде Маоцзедун теге аларны дошманлашкан вакыт. Ләкин монда бит ул синең кебек шул индийслар, Ирландия революционерлар турында язган кебек язар. Уйгурларны буа Moğollar. Demek aslanlı halklarını boğa. Şundan soň anı bir yaşagan dok mena tege başlana başladı da mena o Ural eskizlarında mısın? Tege fevral revolüsyon aratorunu sürekli yaşasın falan deyip yaşasın komünizm, yaşasın andar bütün dünya revolüsyon. Bu yaza yaşasın da kaman yaşasın. Evzimiz kaçan yaşar biz. Менә шундый аның ул вакытта ук теге ниде андыган поэмасы бит аның тип ни хөкем иткәндә тип гаепләү ни була. Дәлил ни өчен теге тикшерүчеләр өчен. Анда да бит ул теге Исеек Киров син Римда турсаң да сине барып үтерерләр иде азатлык җыр нин фәлән дигән дип менә шундый ниләр бирә ди ишарәләр.
Яшьлегенә дә килгәч бит, 17 яшендә бит инде Милли Мәҗлеснең сәркәтибе була. Ул тоже нинди кыюлык кирәк бит инде ул авторитет. Юк, ул аны кыюлык кирәкмәгән. Ул милләтпәрвәр булган, ул теге аның әлбәттә ул вакытның шигырьләре язган бит, ул Галимҗан Ибраһимның шәкерте Бабич белән бергә укыйлар. Бабич аңа бик нык Шәйхзадә Бабич аңа бик нык йогынты ясый. Менә шу Галия Уфаның Галия мәдрәсәсендә укыганда, Галия мәдрәсәсен Зыя Камали дигән бик билимле дин белгече, оештыручы, Мисырда укып кайткан бу заманда, шулай Сталин репрессияләр корбаны. Аннан соң аның шигырьдә бар аңа багышланган теге әринеп язган менә нинең теге халак булуына Зыя Камалине атап үтерүләренә, башыкларын. Ул әлбәттә барсын аңлаган, ләкин инде кайткач ничектер яраклашырга да мәҗбүр була менә бу режимга. Бу яраклашу формасы булган инде үзенә күрә теге инде зулымлар күренүче. Әле бит ул нидән Сибирдән кайткач гомән бөтенләй яраклашырга тиештер инде ул бәлки ул вакытта. Ул бит Искәндәр Рушан дигән ни белән псевдоним белән Ниде социалист Татарстанда менә Хәсән Туган икән белгәннәр инде шуңа күрә мен туган теленең югалуы, халкыбызның ни кимсетилүе турында шигырьләр циклы яза. Аның шигырьләре Татар радиосы бәләкәй дип шулай. Ансы да бар, анасы. Аның өчен аны шактый тукыйлар бар инде. Анасын Фейз бастырып чыгарды юкаган. Güzel gam дип аталган. Анданың гил теге ни шигырьләре менә. Без башында чыкмаган шигырьләр. Һәм бөтенесен аңлаган бит ул. Менә шу милләтнең язмышы, анда ул теге батуларына да теге ала, теге ни фәлән ничә гасыр даннар турында Совет вакытында бит алай язучы юк иде ул вакытта. Юк, ул ничектер 90-нчы елларны киткән кебек булып, нимә иҗатында 90-нчы елларны тәҗрибә. Аңа шул язган, бик шул. Менә шуннан соң белмичәдем инде, белмичә. Сибат әкингә итә. Ул вакытны Татарстанның башлыгы, ул вакытта әйтелә, Татарстан Коммунистлар партиясының Татарстан өлкә комитеты беренче секретарь Фикрет Табиев Сибат әкингә итә. Хәсән Туфанга җиткер, безнең кайткан җирне яңадан да җибәрергә мөмкин ди, монда шигырьләр язса. Таунаганнар. Шуннан Хәсән Туфан кайтып киңәш бирә инде ул итәк җиңне Хәсән ага дип итәк җиңне җибәрә кирәк. Менә шулай яшәде Сибатага. Hatta менә монда телгә алды инде Каил Уфадагы Галия мәдрәсәсе турында, менә шул шаклардагы мәдрәсәдә укыган шакларын ничек төшергән ул. Ул әйтә. Уфада инде. Сейфи Кудаш Шәйхзадә Бавиш белән бергә укыдык ди. Мугаллимебез Галимҗан Ибраһимов иде. Тоже кызык әйбер бит инде. Менә Хәсән Туфан ул менә шул Галимҗан Ибраһимовлар, Бабичлар буны белән сезнең буын күпере ничектер булып җи. Теге мен шул Хәсән Туфан аша. Хәсән Туфан белән Галимҗан Ибраһимовлар турында. Кул алышу biz инде ул Галимҗан Ибраһимов, Абдулла Тукайлар белән кул алышу монда бер буын аша. Бер буын аша. Гаҗәп бер уйлап караганда, менә син Баязит әйттең малдан Хизбулла Хәзрәтов, Кусинов, Гөлзизин. Ул иң башта Гөлзизин була. Чөнки ни өчен алар менә мәкрухлар дип аталган. Аларны бабаларын кайчандыр чукындырганнар, ләкин алар формаль рәвештә чукынган саналса да, алар инде чиркәүдә язылырга, чиркәүдә күмеләргә һәм христианча чиркәүдә үлемне расларга һәм христианча күмеләргә тиеш булган ни иске керәшеннәр. Аларның әлбәттә теге менә бу чиркәү кенәгәләрендә христианча язылган булган исемнәре дә, ләкин булар христиан динен тотмаган. Алар менә минем поэмада бар, Хәсән Туфан турында Кыйрык йылдыз дигән поэма бар. Ни моны Хәсән Туфан үзе сөйләгән иде. Чөнки мин бит анда менә насыйп булды, менә шунда язмыш. Университетны тәмамлагач мин шулай үксергәндә булдым Аксубай районында. Казаннан сырып чыгардылар. Һәм мин физкультура укытырга инде. Yok, автомат sütərgə. Hərbi əzirlik dərsləri okutdum. Avtomat sütərdim, avtomatdan attırdım. Acagan soğuşlarında qatnaşdır, nəsədir, oyunlarındayım. Benim İski Tatar Adem Suğu degen avulga bildirdiler benim mektepte dika orayı. Hasan Tufan'ın Kürşigen avuluydu Karmet. Lakin bala çağında ol şu İski Tatar Adem Suğu'nun medresesi bula. Bala çağında şunda okup ala, 1 yıl mı 2 yıl mı? Hem mine elbette şu payımla şuşunda yazdım İski Tatar Adem Suğu'nda.
Ул менә хәзер кире кайтам, теге поп киләсен белгәч, каяндыр идән астыннан топ теге иконаларны чыгара торган булганнар. Менә алар мөселман дин тоткан, ләкин христиан саналган, мәкрухлар дип атаганнар аларны. Шуңа күрә алар аларга исемне яздырганда ата-анасының исеме белән ата-анасының исеме аның бит Фәхри дип тә әйтәләр атасын. Тахир мулла да дип бергән. Ул мулла булган яшерен, подпольный. Тахир мулла дип әйткәннәр. Булай Фәхри дә дип атаганнар. Тегендә чиркә көнәгәләрендә бөтенләй Федор булырга мөмкин, кем белгән аны. Һәм шуңа күрә әнисенең исеме белән фамилия ала торган булганнар. Ниде теге яшерен мәчет ниләрендә аларны шулай руслар тикшереп бәйләнмәсен дип әниләренең исеме белән язган. Гилзизе. Аннан соң ул Хәзрәтов дигән исем фамилияны алган. Ул Гилзизин бездә бит хатын-кыз исеме белән фамилия бик теге матур булып тыймаган күрәсең. Хәзрәт чөнки әтисе менә шушы яшерен мулла була. Тахир мулла дип әйткән. Кусинованың революциядан соң ул менә шушы ни белән милли идарә белән безнең теге менә шушы Исхакилар, Садри Максуди җитәкчелек. Ул бит китеп бара чит аягына теге ниләрне Исхакилар алар китә бит инде Кызыл Яр анда Казакстан, Төнья Казакстанда аннан соң чит аякларны аларның артыннан китә менә шушы документларны тапшыр нитергә. Милли идарәнең теге милләт мәҗлесләренең ул бит үзе ни булган. Стеног нәрсә дип аталар ул теге бик тиз яза торган. Стенографист. Стенографист бул. Менә тиз язып бара теге чыгышларның барысында. Шуларны бара анда ул укытып та алалар читада, аны бик яхшы каршы алалар. Күрәсең документлар тапшырган инде ул. Армиягә алу мәсьәләсе, ул Колчак армиясе алырга җыйналар да ул казаклар да ниндер бер менә патша вакытында килгән сугышка алмау ни була. Шуңа бер казак аңа документын биреп, Кусинов, ул Хусейнов инде безнең әйткән. Шуның документы белән йөри ул, казак булып. Шуннан соң тагын Казанга кайткач, аны язганнар бит инде 30-нчыларда. Ул кара, аның гомер юлы ачык түгел, аның биографиясе караңгы дип аны нитәләр. Шуннан да әле инде мажарлар булган. Ул әле дә ачылып бетмәгән. Кайткач ул ни Хәсән Туфан деген ни псевдоним, асы инде Лысвада, менә Уралга китеп бара ул. Революция кадәр Уралда эшләгән. Дуфан дип. Бер бабасы Туфан дип кушамат булгандыр инде. Әлегә дә баягы теге Крәшин аның шуны Михаил булган, ани Дмитрий булган. Я булай ниләр халык Дуфан дип әйткәннәр инде. Я кушамат кебек булгандыр инде ул. Шуңа күрә улар турында бик җәйлешләргә яратмайды, чөнки теге кайбер татарлар юк, шәҗәрә миңа кирәкми, миңа эш буын җитә дип. Хәсән Туфанны озату мәвесимендә катнаша алмадым мин. Ул зур бер ни булып калды инде. Үкенеч ник дигәндә Хәсән Туфан киткәндә лагерда калдык. Бөтен прошение язып бардык полковникка. Бөтен татар җегетләре, журналистлар, татар бүлекләре кайтармадылар. Менә шул затып ярты ел гына калды дип инде. Аннан соң инде шуннан соң уже вәкилләшкәндә аны озаттыгыз булып чыга инде. Мин бәлки Ләбибтән башка барганмындыр да аларның иене. Үзем язып бармагач бит ул, менә язып барга кирәк. Минем хәтеремдә юк, дөресен әйтергә кирәк. Ләкин менә аны юк, ул нидә ятканда бардым мин. Менә шушы, нидә, хастаханәдә ятканда бардым, менә исемдә әле дә, менә күз алдымда тора. Утырып басмакчы, тора алмады инде. Аннары Сиезда безнең Гажин Мурат белән мин килдем инде, ул менә шушы китабын язып бирде, менә шушы хәзер Аксубайдагы музейда саклана. Ул музей ачылганга шактый вакыт инде, Шәймиев вакытында ачылган иде ул. Шуннан бирле аңа кеше кулы тимәгән. Алла бирсә, аның ремонтын менә киләсе елга 2025 елны аңа бит инде 125 ел була тугуына.
Шуңардан файдаланып біз әлбәттә ул музейны ремонтларга Илме тактадасында то бер кеткен ул яшәгән йортта илме тактасы булса, или һәм табырга ул илме тактаны, чөнки бик матур илме такта иде. Аны табып булмаска да мөмкин инде, ләкин инде яңаны да эшләтергә була. Лайк кеше. Ул бит төсле металл. Сүздә юк. Төсле металл аны тапшырганнардыр инде. Ул шундый мет булган инде, Бакырдан булды микән? Бакырдан булгандыр. Шанда түгел, ансын біз Алла берсе эшләрбез. Менә ул музей ачылу да сез булгансыздыр анда. Мин Тимирага килгән иде. Шул ләкин мин барыбер алай менә тиз алай менә шу булдым хастанәдә карт кеше бит инде ул теге ятып торган мөмкин. Менә тора алмады әле дәйсенде. Барыбер мин менә алай Bilip gider diye uylamagayım. Ул ничектер миңа теге мәңгелек белән синоним кебек. Инде авырлыклар күргән бит инде. Шул яшькә җиткән. 10 ел интермәдә утырып кара, термә бит ул камера. Зиядә утыра инде ул анда әлбәттә аларны эшләргә алып чыгалар. Аның бит гаҗәеп менә хатыны белән язышкан хатлары. Ул үзе бер роман. Озатканда әлбәттә халык бик күп иде, ләкин без теләгәнчә юк. Ул СЖ менә 10 июнь 81 ел бит инде бу. Хәзерге ни белән чагыштырганда ул күп тә булгандыр. Ләкин без инде Хәсән Туфаны шундый үзебез бөек дип, шундый пәйгамбәрләрчә кабул иткәч, ул миңа азрак тыелды. Һәм минем ул поэмада да бар, соңгы автобус буш бара, кайгы төяп дип язылган. Һәм шулай булган да иде ул. Ләкин менә Наҗар Нәҗми Уфадан шул бездә бит мөселманда бүген үлде. Иртән үзе шул көнә җирлиләр, төш вакытларында үзе икенче көнлек җирлиләр. Килеп җиткән иде. Ул кабер янында сөйләде, менә бик тавышлары калтырап киткән әлдә шулай күз алдында тора. Язучы каләм әһелләре инде татарлар барысы да шунда Хәсән Туфан озатырга килдек. Ул бер эпоханы алып китте әлбәттә. Хәсән Туфан шушы 81 елны вафат булса да, ул минемчә 20 гасырны үзе белән алып китте. 20 гасырны менә шушы әлбәттә анда теге өлкән язучылар, шагыйрьләр, Нәкыйс Әмбәтләр, Әмирхан Еникиләр, Сибгат Хакимләр һәм Сибгат Хаким, алар яшәрәк әле, Еники дә яшәрәк. Әхмәт Исхак 5 ел иде. Нәкыйс Әмбәт инде 1800, Салих Баттал 5 ел иде. Сәйфи Куда Ашуфада, ул әле Хәсән Туфан асында байтак кына яшәде еллар. Ул 100-гә җитә язып, 100-гә җитә язып үлде. 100-гә җитәргә бер Гомар Бәшировлар. Менә алар бер төркем иде. Алар менә Акыш күнә җыелганда без монда күбәй белән сөйләмәдек. Ул мәдәрис әгъләмне ничек күтәреп ала Хәсән Туфан. Баширов белән бәйтендә. Анда менә аны Мөхәммәд Мәхдиев язды. Мөхәммәд Мәхдиев бит Гомар Бәшировның кияве. Гомар Бәширов, Хәсән Туфан, Шейх Иманнур, Хәмит Ярми, алар гел бергә менә теге бәйрәмнәрне дә, туган көннәрен үткәреп бергә аралашып, бик инде теге соғукларына бик игътибар белән карый торган кешеләр инде булар. Сибгат Хаким ул Хәсән Туфан белән турыдан туралар, бик ниләр ахирәтләр иде. Менә Мөхәммәд Мәхдиевнең истәлекләреннән инде ул. Хәсән Туфан аларга шигырь укый. Берне, икенчесенә әйтәләр: "Ой, Туфан, шундый шәп шигырьләр язгансың." "Юк, мин язмадым, бу бер яшь шагыйрьнеке" ди. Шуннан килеп тә керде ди, бәләкәй генә пеләш үзе мәдәрис әгъләм. Шак катып карап калды. Бу шундый әйберләр язырга мөмкин. Бу аңлатып тормаган Хәсән Туфан мәдәрис әгъләмне алып, Акыш күле урманына кирип киткән. Нәрсә дә сияшә кирип киттеләр ди. Кулларын селкә-селкә язып, тигез итеп күргән мәдәрис әгъләмне. Һәм сүз башын Сибгат Хаким язды язуын. Мәдәрис әгъләмгә. Зөлфәткә Хәсән Туфан язды. Һәм тагын бер тезис кем әйткәнне хәтерләмим. Менә эште татар шигъриятының векторын билгеләгән. Мустай Кәрим сүзе. Мустай Кәрим Тукай, Такташ, Туфан. Ул дөресен дә шулаймы?
Шулай дөрес. Аты менә шул 20-нче гасыр Хәсән бар. Туфан китеп инде бер эпоха, бер чор. Әйе, менә Бөтен шушы 20-нче чор, менә шушы безнең теге Тукай әдәбият Тукай чоры. мәңгелеккә китте. Тукай чоры дип әйтеп булмый. Ул Тукайдан соңгы чор әлбәттә. Ләкин хәзер ерактанрак караганда ул бер чор булып күренә бит 20-нче гасыр. Кызык. Сүз беләнме, бер фраза беләнме Хәсән Туфан турында менә нәрсә әйтәләсезме, Ләбиб абай? Философ булу мөһим түгел ди, акыллы булырга кирәк. Хәсән Туфан үзе тәхәллүс итеп Туфан дигән сүзне алган икән. Демәк, Туфан. Туфан. Мә партия мине дип язган да көткән хәбәр башлары сәбәп итәсен алдан белгән пәйгамбәр. Вә хәз диде пәйгамбер димәсәң дә шигырь шагыйрьләрне пәйгамбер белән тиңләү хәлдә әүлия кешенде. Шуның белән бүгенгә булды. Без 194-нче бүлмәдә Хәсән Туфан турында сөйләштек. Киләсе очрашуларга кадәр рәхмәт.